Исәнмесез, дуслар. Күгәрченнәр көе белән гырли завод һәм шәһәр уйнап тора, җырлап тора, безнең кулларда эшләр. Завод һәм фабрикаларда, төрле өлкәләрдә эшләсәләр дә, арабызда сәнгатькә гашыйк кешеләр бик күп. Шуларның берсе Маһинур Гирфанова үзе өчен генә шигырьләр яза. Уйларымда балачакка кайтып килем кай вакыт, кайткан чакта әти әни каршы ала һәр вакыт. Әни сандал алалы дип сораганым хәтердә. И кызым, сандал тая бит дигәне дә исендә. Күз алдына килеп китте, мин сандал кигән имеш, егрә-егрә уйнаганда таеп егылган имеш. Ярый әле әни алмый тая торган сандалны. Рәхәтләнеп уйнап берим, туздырып мин тузанны. Менә 30 ел шушы техникада эшлим инде. Эшемне бик яратып эшлим. Шигырьләр язам инде эштә. Ну, Шигырьләр кайсы вакытта языла бигрәк тә? Шигырьләр кайсы вакытта, менә кисәк кенә килеп туа ул. Менә мәсәлән, менә бер кирип барам цехка, кояш күземә төште, и бер шигырь туды. Берәрсе моңзарын сөйләсә дә, сразу шигырь туа күңелдә. Шигырьләрне күбрәк тә әни турында язам, әниемне бик сагынам. Әниемне төшемдә күргәнем. Шуның турында шигырь яздым. Әни кайткан иде төшемдә дип атала. Язның бер бик матур көнендә, герләвекләр аккан чагында, итекләрен юып тора әни, йорттан аккан елга суында. Ник кермисең әнигә дип сырыйм икән үзәк өзелеп. Бик сагындык сине балаларың, чама юк бит инде түзәрлек. Бигрәкләрдә керерем кызым, дия сыман әни тынгына. Дөньялардан китүчеләр кайтса, кайгы килә шулар йортына. Итекләрен юа әни үзе елый, яшерә миннән күз яшен. Саклар өчен безне кайгылардан, җаны кайтып йөри күрәмсең. Шәһәр урамнарында бик үкчәләр киеп, тике-тике басып, шулай бара торган эшкә кызыкмыйсызмы бер? Мин андый эштә дә эшләдем инде. Мин балалар бакчасында эшләдем. Анда да бик яратып эшләдем. Ну, монда җиңелрәк. Аны эшләмәгән кеше генә белмидер. Ну, рәхәт, яратып эшлим мин. Багырчыклар әйбәт, тезек, туры йөриләр. Ирем белән бик яхшы яшим. Яратышып яшибез. Гаиләбез тату. 2 балабыз бар. Кызыбыз, малайыбыз бар. Бер апам тоже әзрәк ниләр яза инде. Куплетлар яза. Нигә дә барып кайттылар. Аулагыга барып кайтты. Жизни белән икесе дә матур җырлыйлар. Апам тоже шигырьләр яза берсе. Эштән кайткач инде тәмле итеп ашарга пешерәм семьяма. Иркенрәк вакытым булганда тегәм, киемнәрне, күлмәкләрне үзем тегеп киям. Безнең Шаллы телевидениесе шигырь сөйләү бәйгесе игълан итте. Анда да катнашырга җыенам. Битләрдә әйтеп саклыйм. Әниемнең язган бер хатын, үзәк өзелгәндә алып укыйм, күкрәгемә кысам һәр битен. Минем өчен бик кадерле кызым дип язган әни ул хатта. Кайталганда кайтып кал дигән ул. Иң мөһим без исән чакта. Күңеле белән минем белән бергә бакчаларга чыгып кергән ул. Син чәчкән чәчәкләр чыкты, сирен чәчәк атты дигән ул. Буй сызыклы дәфтәр битләрендә вакыт үткәнлектән саргайган. Мин безнең өчен әрнү сагыш катыш, җан җылысы аның сакланган. Мин барлык хатын-кызларга да теләгем тешенкелеккә бирелмәскә. Тормышлары авыр булганда да җиңел якларын исәпләп, шуңа басым ясабрак куанып яшәргә тырышсыннар иде. Минем әни әйтәдер инде. Без зарлана башласак, кызым дияйди. Менә шуның шулай да бит әле. Безнең бит әле Аллага шөкер дияйди. Яшәүнең мәгънәсе бездә инде. Әйтәләр бит, ир иткәндә хатын, юк иткәндә хатын диләр. Элешемә тигән кемешем син, элешемә тигән алтыным, атлап бара торган сукмагым син, баш очында якты кояшым. Ирем ярым, әти әни дә син, минем өчен татлы җимешем. Балаларга яхшы әти дә син, бирүче син, йөрәк җылысын. Әле минем өчен син һаманда куян бүрек кигән бер егет. Эштән арып кайткан чагында свиданиягә килгәнсең кебек. Ходай безне тавып кавыштырган, бәхетләрне биргән бик мулдан, саклап торсын иде һаман сайын, аермыйча безне саулыктан. Табигатьнең һәр фасылы үзенчә сокландыра. Шыршу килгән кош тавышлары күңелне әллә кайларга алып китә. Яратам, бик яратам мин туган ягымны. Күптәнге танышым Нурия Асанова чит җирләрдә сәяхәттә күп йөри. Туган ягыма кайткан сайын, Шаллыда яшәүемә горурланып туя алмыйм ди ул.
Bizning татар халкы элек-электән кабак ризыклары пешерергә яраткан. Менә безнең семьяда бик яратып кабактан төрле нәрсәләр пешергән яраталар, яратып ашыйлар. Менә манты пешерергә җыендык әле бүген Илсия белән. Кабактан кыймак пешерергә әзерләнәбез. Кыймакның камыры әзер, ансында пешереп чәйшеп алырбыз. Тары боткасына кушам, яратып ашыйлар оныкларыбыз, бик яраталар. Сары ботка дип. Менә хәзер шушы ризыклардан манты пешерергә җыенабыз. Кабагын чистартабыз. Менә аның кабыгын алабыз, ичен алабыз. Инде мин кискәләдем монсын. Менә булыш сагыз. Монсы от итеннән пешереп карыйк әле, от итен тоже бик яратабыз. Суган, аннан соң тәмләткечләр кушабыз. Камыр тиз генә басып алырбыз. Мин үзебезне көнчыгыш халыклары белән бәйледер дип уйлыйм. Шуңа күрә безгә ничектер якын ул элек-электән килгәнлектәндер ул. Әби-бабалар да шул көнчыгыш якларыннан килүчеләр булган бит инде элек-электән аралашканнар. Шуңа күрә культура да шуннан керә торгандыр, аш-сулар да шул бергә үрелеп бара торгандыр. Пылау да пешерәбез, үзебез чәйтеп, кулпасын да үзебезчә пешерәбез. Татар халкы бер яктан бөтен халыклар белән дә дус, бөтен халыклар белән дә аралашып яши. Менә хәзер комбайнга салабыз да тиз генә тураклатып алабыз. Вак кына тураклап та берде. 15 секунд. Моны кул белән тураклап утыра да алмыйсың. Исләре шундай яңа бакчадан җыеп кергән шикелле. Хәзер итне нәрсә эшләтәбез? Кабактан ничектер мускат исе килә, мускатный сорт. Мин суганны менә моннан чыгарасым. Суганны да монда гына ваклыйбыз. Изелмәсен әле мясорубкада. 3 секунд даже. Суганны да шушында гына кушабыз. Мына кушып булгатырбыз инде аны. Тәмләткечләр кушып, итне мясорубкадан чыгарып алабыз. Безнең менә монда кабак, суган, от ите. Барсында итне без ит тартыштан чыгардык. Кабак белән суганны турадык. Һәм шушына без хәзер нәрсә эшлибез? Тоз. Хәзер тоз бурыш эшлибез. Тәминче кориандр кушам, тәм исешин. Эшлегебез әзер. Хәзер камыр басып алабыз. Камыр өчен 1 йомырка, 150 грамм су, 350 грамм он салабыз. 20 секунд эчендә безнең камыр әзер булды. Хәзер менә камырыбыз әзер дә булды. Менә шундый йомшак, үзле әйбәт кенә камыр. Хәзер без аны куна тактасына салабыз. Суны кайнарга утыртабыз. Кайный торсын. Бу мантыны син хәзер ничә кешегә әзерлисең? Безнең семья түгел, үзебезнең балаларыбыз 3. Хәзер инде 2 кызга 2 кияүбез бар. 3 оныгыбыз бар, барысы бергә. Кудагыйлар җыела, туганнар җыела. Шуңа күрә кеше күпмелегенә карап, мин аны тагын 2 тапкыр салып алам. Эшлеген дә күбрәк итәм. Төрле вакытта төрлечә. Күп шит җирләрдә йөргәнең бар. Менә бүтән шит төбәкләрдә безнең менә хатын-кызлар ничек яши? Без үзебезнең Татарстаныбызда, Россиядә бик рәхәт яшибез икән. Ризык та җитәрлек, Аллага шөкер. Торган җирләребездә бик рәхәт. Үзебезнең һава торышларда ничек кирә булса да, яңгыры да, кары да үзебезгә бик якын, бик рәхәт. Төрле җирләрдә йөрисең, төрле җирләрне күрәсең. Әле менә күптән түгел генә Таҗикстанны әйләнеп кайттык. Менә аларның тормышлары белән чагыштырганда, без бик рәхәт яшибез икән. Менә аны ул турыдан әле без уйлап та карамаган булырык. Менә ул тормышларны күреп кайтмасаң, алардан гыйбрәт алып кайтмасаң. Менә аларның тормышлары әле безнең 90-95 елларга кадәр кебегрәк. Менә хатын-кызларның тормышларын күреп кайттым. Менә мин бигрәк тә шуңар игътибар итеп кайттым. Балалар ничек үстерәләр, балалар ничек карыйлар, илләр ничек. Хатын-кызлар нәрсә эшлиләр алар? Дәвамында. Без алар белән телне бер-беребезне белмәсәк тә, алар үзбәкчәләп, мин аңларга тырыштылар, рус сүзләрен кыстыргалап.
татарға тылмаш керек ми деген нәрсенің аңладығым. Нәрсе екенін келіп кіргешінен де біздің ойрым хатын қызларына ойрым, ирлеріне ойрым отырттылар. Онда шундай ғадет екен. Сіз ауылға бардыңыз мысалы Біз шәһәрге ме? шәһәрін де көрдік, ауылын да көрдік, ауылының қойнап тұрған кишлакның өзіне бардық. Күншығыш иллерін көресібіз келген, ол Ирақ күншығышны көрген бар, енді Таиландлар да болған бар. Онда да бек қызықлы өзлерінше тұрмыш. Өзлеріне болсын тұрмышлары, бізге біздікі болсын. Бәлкім елешкенге генә шулайдыр ул, сезгә шулай тыйылгандыр. Оларда да бар енді түрлісі. Менә хатын кызлар Таҗикстанда, олар нәрсә белән шөгыльләнә көн дәвамында? Күн дәвамында олар үй ішінде генә Эшкә йөрмиләр. эшкә йөриләр, оларда авыр менә кышлакларда, авылларда бигрәк тәген кырдагы иң авыр кул хезмәтен сорый торган эш хатын кыз кулында. Алар аңлаталар инде миңа үзләренчә, фәкать китмән белән эшлибез без диләр. Фәкать китмән белән бүтән эштә белмибез. Шулай дип аңлаталар. Соң китмәннәр белән бездә дә бит инде менә шөгендер басулары, шул бәрәңге басуларын бездә дә шулай уйный. Аларда башка төрле мамык. Аларда җәйләр бик эссе, мамык күбрәк мамык шул кушлайындаларга эшкәртергә барысын да үстерәләр икән. Сөйләп киттеләр. Анда ныгыт борчагы да бакча эчендә, көнбагышта шул ук бакча эчендә үлән кадәрле участоклары да бик зур түгел. Шул бул белән арыкларны чигешләгәннәрне күрдек. Арык белән су булган чагында үстереп була инде диләр. Су килмәгән җирләрдә анда нык корылык 50 градуска 50-55 градуска кадәр җитә су. Суга кытлык. Бизәнү, ясану, киенү дигән мәсьәләдә ничек? Анысымы? Анысын да карадым. Бизәнү, ясану, алар инде анышы үзләренчә бардыр. Мин күрмәдем бизәнгән чакларын, күрсәтмәделәр. Но матур итеп киенергә күлмәкләр ялтыр-ялтыр килеп торганны яраталар инде. Базарларында йөрдек, ул матур тукымалар, берсендә-берсе ялтырап тора торган. Biz bit инде андыйга әйләнмәйбез, аны кимибез бит инде. Но минем дә күзләрем шуга янып, мин дә күзем кызыгып, берничә төрле материал алып кайттым. Сезне анда нәрсә белән сыйладылар? Şeyleri bik tәмле, şeyden üzmediler менә вакытына пиалкага салып, кунакны хөрмәт итү билгеседер инде ул, әз генә салып, ишеп куюга инде икенчесен сөтеп торалар. Шәй, шулпа, плов, ансы инде обязательно манты. Без бардык Наурыз бәйрәменә, аларның сумалак дигән национальный Milli, sumalak дип ишеттем мин дөрес аңладым микән? Ул ничек ясалган нәрсә ул? Аны арышмы, будаймы, аңлата алмадылар миңа. Анысын белмәдем. Шуны үстереп, менә шулай. Менә шулайрак үстереп, ак ниләр чыккачнан, үсентеләре чыккач, шуны мясорубкадан чыгарабыз диләр. Аннан пешерәләр икән. Ул витамин микән мик яз өчен. Менә аны шытымнарын. Шикәр салмыйча гына пешереп, үзе бал шикеллерәк нәрсә ул, үзендә баллы да түгел. Менә шул витаминга, видимо, кирәктер инде. Шәй белән эчәсең. Аны шул шәй янына куялар инде. Натуральный хлопоктан бу поплин, менә шундый ялтыравыклар белән. Аның киген киемнәре менә шулай бөтен нәрсәдә ялтыравыклы күлмәкләре. Син нәрсә моннан хәзер күлмәк тиктерергә уйлыйсыңмы? Син нәрсә эшлисең? Белмим, кызларыма булса да булыр дип алдым, матурлыкка кызыгып. Менә мондай парча кызыгып алдым. Восточный стильдә, менә берәр бүлмәне ясасым килә. Бер пишмак. Монысы Таҗикның данлыклы үзләренең шелк ефәкләре. Менә бу тут агачында ефәк корты үстереп, менә шушы ефәкне ясыйлар икән алар. Ул калын да, менә аларның үзләренең националь күлмәкләре менә шушы ефәктән. Бу кояшта уңмый торган, яңгырдан тузмый торган бик кыйммәтле, бик яхшы сыйфатлы ефәк. Менә аларның үзләренең милли байраклары Бишәмбедә тора торган. Бик озын, бик данлыклы инде ул, уникальный.
9 метрлы муаяның ұзынлығы флагның. Шушындай ефектен эшләнгән. Аны элек безнең халык беләләр, моннан парашют ясый торган булганнар. Ул бик нык йыртылмый торган. Улдан ташлар белән тегеп, шушлай күлмәккә әзерләп уже саталар. Монысын безнеңчә җиңгә куярга була бит. Җиңгә шуна куярга була. Аларның бу шалбар балагында. Һәрбер өйгә кергән сайын, һәрбер өйгә кунакка чакырып алалар, еще бүләк биреп җибәрәләр. Менә бу Иран фасоны микән, Иранча микән? Менә бу инде бәйрәм күлмәгедер. Алар өчен миңа шушыны кидереп җибәрделәр. Монысын бүләк итеп бирделәр тоже кызларга. Үзебезнең моны күрсәтәләр. Миңа бармый бу сиңа. Сиңа кидерә. Бу кемнәр өчен соң? Безнең кызларга биреп җибәрделәр. Кызларыбыз бар икәнен беләләр. Бу туй калфагына охшаган. Туй калфагы, әйе, базарда шул туй әйберләр сата торган җирдә үзеңә сайлап алалы дигәч, безнең кызлар бар. Хәзер уже оныклар үсеп килә кызлар. Менә нинди бәйрәмнәрдә кияләр, нәрсәләр? Кияләр бик матур киенәләр. Бигрәк тә үзбәкләр киенергә ярата. Үзбәкләр Таҗикстанда тоже бик күп. Менә мантыларыбыз пеште. Хәзер ашап карыйбыз нәрсә. Ничек пешердек микән? Менә мантыларыбыз пеште. Тәмлесләре чыкты. Әйдәгез өстәлгә якын килегез. Менә нинди күркәм, гүзәл хатын-кызлар яши Чаллыбызда. Ир-егетләребез уңганлыкны бәяли беләме икән? Бер-беребезне аңлап, санлап яшәсәк иде. Матур тормыш өчен шул да җитә. Сау булыгыз. Көннәрегез кояшлы, барыр юлларыгыз уң булсын.